Күндә мына, әткәй генә аңларды, ниләр бар бит, мына эшләр. Гел шалтыратады инде. Мына әткәй, мәрхүм гел шалтырата. Улым, ничек хәлләр, тәртипме? Миңа улым 3 кенә сүз. Әткәймә әйтәм, концертта, ярый улым. Барда яхшы булса булды. Үзе дә әйтәдер инде. Ул телефон нәрсәгә сөйләшмәгәч тә, алмасалар инде үпкәлидер. Кай вакыт утырам, мына телефон бит инде машинада берәрсен күтеп утырган вакыт. Телефонга үрелеп әткәйгә шалтыратып алам дигән ни бар гына. Әйтәм, нәрсәсен, нишлисең син дип. Шуңа күрә әтиләрнең кадерен белергә кирәк, әниләрнең кадерен белергә кирәк исән чакларында. Кем белгән аны Замира? Мына үкенеч, зур үкенеч. Аның сүзләрен тыңламыйча гына, алып кына китәсе иде бит. Язмыш. Тагдир, ул язылган. Көтеп ятмаска иде шушы хәленә хәтләп килгән бит. Аларны әйтә инде, Үлем үкенечсез булмый шул инде. Уйлыйсың инде, булай иткән булыр идек.